Печенова Мария. Стих про учителя на татарском языке. Алтын яфрак ява урамларга, сукмакларга ява юлларга. Урам буйлап атлы ухутуше, чумган тилеш тирен уйларга. Уйларга сизге, сабыйларның күңелене барап ялгана. Күпме хислер керек олар өчен, ял якынна аны тапянарга. Һәм сакларга кирәк сүндермичә, аларга дип яккан ушакны. Үз балана күпме җылы кирәк, аларга да кирәк шул чаклы. Йөрәгенә бүләп бирү кирәк, җилдә вылажырде азмысын. Шандыр инегезгә күтәргәнсез, күпме балаларның язмышын. Без белбез сезгә җиңел түгел, күпме язмыш сезнең кулларда. Ләкин ышан, һәрчак без булырбыз, сез күрсәткән тугры юлларда.